Минем күптән шигырь язганым юк. Яз тәэсире шундый фәхишме, бар язганым сызып ату гына. Бар фикерем атып бәрешле. Хәзер каләмемнән шигырь түгел, карат түгел, авыр чор тама. Шуңа күрә миннән ни хәлләр дип, яхшыдыр бит диеп сорама. Начар минем хәлләр. Әллә ничек фикер туплап булмый торган чак, һәм җитмәсә тәрәзәмә әле төн үрмәли, кулын юмыйча. Пыяларымны кап-карага буяп азаплана, нарасый, көнгә усал пародия яза, карикатура ясый. Синдә дә төнме ул? Шушы төнме? Әбәк уйный салкын җил белән, һәм синдә дә акырышалармы? Бүген кабат ак барс җиңелгән. Беләсеңме нәрсә? Инхар итеп бар булганын тирә юнемдә, чынбарлыкның үзен, киләчәкне, фатирымны, салкын төнне дә, өстәлдәге китап, томлыкларны, дәфтәрләрне бәреп, ыргытып, кан тамыры булган богаулардан азат калып, барсын онытып, бер тын җигәр алып борылышта яртып машиналар агымын. Синең белән күрешәсем килә. Күрешәсем килә. Сагындым. Юкса бетте, егыл да үлменә. Әллә нинди ят һәм чит нәрсә. Кәеф тә юк, төнне дә караңгы. Шигырь дә язылмый җитмәсә.